Тапшыруыбызның чираттагы кытлау сәламен Канади авылына ашырабыз. Бүген үзенең 55 яшьлек матур юбилейлы туган көнен хөрмәтле якташыбыз Мусин Шәүкәт Халил улы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны әтисе Халилулла Тимербулатович, энесе Шамил тормыш иптәше Римма, Диана, Динар һәм Риналь Мусиннар кытлап, Урта Терешка авылыннан иң җылы теләкләрен юллыйлар. Һәрбер бәйрәм күңел яме бит ул. Бу көнне мин һәр вакыт зур дулкынлану белән Аллаһы Тәгаләгә рәхмәт әйтеп каршы алам. Минем улымның, минем сөеклемнең шушы матур дөньяга килгән көне. Улым, котлыйм сине юбилеең белән. Тормыш китабыңның ачкан һәр бите уңыш белән барсын. Бәхетле, якты, саулыклы, гомерле, шатлыклы, муллыкта булсын. Яраткан тормыш иптәшең белән рәхәттә яшәгез. Кадерле балаларыгызны тигезлектә үстерегез. Алар һәр вакыт шулай сезне сөендереп торсын, ә сез аларны. Минем сезне яратуымның чиге юк. Улым, бөтен хыялларың тормышка ашсын. Сиңа карыйм да мин, күрәм улым. Синең күздә минем карашлар. Шундый якын, назлы карашларда тик булмасын бер дә сагышлар. Тормыш давасында адашмаска, тугры дуслар булсын яныңда. Онытма син газизә тиеңне, сиңа кызганмамын җанымда. Гомер юлың булсын улым матур, бәхет, шатлык килсен өелеп. Туган көнең белән котлыйм сине, мин яратам сине өзелеп. Рөхсәт ит сине матур юбилеең белән котларга абый. Ир-атлар бу тормышта өч биеклек алырга тиеш диләр. Син эшне генә түгел, меңнән артыкны алгансыңдыр. Тормышның бар ягыннан да өлгерергә тырышасың. Дөньяны куа-куа менә сизми калдың шундый матур юбилееңа җитүеңне дә. Ләкин син һаман шундый ук яшь, дәртле, гел эшләргә генә омтылган кеше булып торасың. Гомернең һәр көне имин булсын, һәм куелган бар максатыңа иреш. Кыйммәтле кешеләр белән очраш, гаиләңне елмаю белән сөендер. Һәр иртә ниятләгән барлык эшләреңне дә эшләп өлгер. Ә бүгенге бәйрәмең күңелле булсын. Иң мөһиме, җан тынычлыгы, бәхетле озын гомер телибез. 55 төрле төскә без буядык кәефләрне, ташладык бөтен уйларны, бәрдек бөтен эшләрне. Бүген юбилей абыебыз каршы ала таң белән. Насыйп итсен якыныбыз яшәү тыныч җан белән. Ни телиек? Бар затың бар, тулы синең тормышың. Көтеп торсын алда сине бары якты уңышың. Йөрәгеңдә армый-талмый бер туктамый эшләсен. Гаиләң синең барлыгыңны мәңге тоеп яшәсен. Рәхмәт онытмаган өчен туганлык хисләреңне. Утырып бер җыр тыңла әле, онытып бар эшләреңне. Хөрмәтле Шәүкәт Халилович, якыннарыгыз сайлаган җырны сезнең игътибарга тапшырабыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа, якын дусларың, ява котлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма.
карасын. Һәр чак күзләрең туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысын да